мәселе нәрседе. Алтысында булды халықтың аулары. Дачный бистесінде халық шықты, қоршы шықты. Қоршы шығуға қарамастан yapmadılar mı? Қазір халықтың һәм біздің талап нендей. Біріншіден ябу bu kombinat, bu saqlauçni ябу. İkinciden onдағы жиылған радиоактив мәддәләрне шығара башлау. Üçüncüden lisenziyani bermasga 15 yılga. Eğer яңа саклауыч төзелсә, тагын ничә елга хәтле анда? Анда әйтелгән документларда әйтелгән 30 елга хәтле дип. Һаман күзгә карап алдылар. Менә 50 ел инде вакытлы статусы, һәм 30 елга вакытлы статусын саклап, һәм даими һаман казанлыларны агуламакчы булалар. Әгәр лицензия бирелсә, сез нәрсә эшләргә уйлыйсыз алга таба? Алга таба халыкны күтәреп көрәшәбез инде. Нинди ысуллар белән көрәшәсез? Шул ук пикетлар, шул ук безнең хөкүмәткә язу, Мәскәүгә язу. Бу мондагы хәзер бит бу эш хәл ителә Мәскәүдә, шуны саяныш. Пикетлар белән Мәскәүдәге эшләрне хәл итеп булыр микән, ничә уйлыйсыз? Пикетлар белән Мәскәүдәге карарларны хәл итеп булыр микән, ничә уйлыйсыз? Нигә булмасын? Менә закон, федераль закон бар. Федераль закон, федераль канун буенча халык каршы булса, bu халык монда төзергә мөмкин түгел. Гомумән бер нинди законга туры килми, тагы яңадан төзү. Тагы алар алдылар. Беренчедән бу хәзер Казанның шигенә, хәзер Казан битен тузугайды. Һәм Казанның шигенә беренчедән 4 километр гына калды. Шуңа күрә төзергә. Икенчедән монда анда аста елгалар ага. Су асты елгалары ага. Һәм алар баксыда чыга шул Зәңгәр күлгә, чыга Казанкага икенчедән. Üçüncüдән монда якындагына күтүш санаторий.